Әнгам Атнабаев. Миләүшә көндәлегеннән. Син язмыйсың, ә мин көндә хатлар язам, көндә язам, сиңа язам мин. Котылгысыз бер мәҗбүри эшкә әйләндереп киткән җазаң бу. Көндә язам, төштә нәрсә күргәнемне язам, җитәкләшеп икәү йөргәнне. Күк күкрәтеп кара болыт килгәч, икебез ике якка йөгергәнне. Язам язлар булганын, Агыйделнең яры тулганын. Май уртасы җиткәч, кырау төшеп, алма чәчкәсенең туңганын. Күршедә бала туганын язам, тәүге тапкыр көлгәнен язам. Ялгыз калган аккошларның ничек батырларча үлгәнен язам. Бергә чаклар шундый рәхәт иде, аерылулар яман, дип язам. Элеккечә мин яратам сине, мин синеке һаман, дип язам. Син язмыйсың, ә мин көндә язам. Бер көнне дә язмый калганым юк. Калганым юк. Тик берсен дә сиңа салганым